Хәзер изге Шәгъбан айы бара. Бу айның үзенчәлекләре нәрсәдә соң? Шәгъбан айы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең барча мөселманнарга карата җибәрелгән рәхмәте. Бу вакытта Раббыбыз гөнаһларны гафу итә, изге гамәлләр өчен әҗер-савапны арттырып бирә. Мөселманнарга бу айда нинди өстәмә изге гамәлләр кылу күркәм санала. Ошбу вакытта ураза тоту иң фазиләтле гыйбадәтләрдән булыр. Уразадан тыш Шәгъбан айында һәр мөселман Коръәни Кәримнән күбрәк сүрә вә аятләр укыса яхшы. Шулай ук ешрак Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен, сыйфатларын искә төшерү, аны зикр итү мөһим. Зикерне эш вакытында да, ял иткәндә дә кылып була. Изге гамәлләр кылудан тыш, әлбәттә, гөнаһлы эшләрдән сакланырга кирәк. Гафиллектән, вакытны бушка уздырудан, исрафтан ерак булырга. Чөнки бу айда кылынган гыйбадәт мөэминнәрнең тормышында зур урын алып тора. Аның өчен Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән савапны берничә тапкыр арттырып бирә.